исәнмесез? Сәяси майдан біраз тоныкланып китсә, илебездә бер кызырной тема бар, запас тема. Ленин бабайны күмергәме, юкмы, шул турыда бер пар чыгарып алалар. Менә тагын шул балык башы. Россиянең архитекторлар союзы Ленин бабайны күмгәч, мавзолейны тагын ничек кулланырга була дип бәйге игълан итте. Бәттәш, кем әле монда Ленинны күмәргә җыена дип кабарып чыкты коммунистлар. Һәм бәйгене уздырмадылар. Не будет! Пишкә Жириновский да утын салды. Брежневны Шаллыга күчереп җирләргә тәкъдим итте. Бу гала бер ара генсек исемен йөртте бит инде. Ленинны күмсәләр, мавзолейны Шаллыга күчереп булыр иде Брежнев өчен. Ул очракта Е хәрефенә 2 нокта гына өстисе. Леонид Ильичныкы икәнен күрсәтер өчен. Россия хөкүмәте бинасы түбәсендә каргаларны бетерү өчен 42 миллион сум сарыф итмәкчеләр. Бу турыда РБК яза. Дөрес, бу 3 елга. Соң алай булса да инде. Санап карасаң, бер көнгә 38 мең сум килеп чыга. Мондый акчага карашкы киемен киеп, үзең дә каргалар куып йөрерсең. Лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное. Каргаларны куу өчен 42 миллион кирәк булса, мөгаен Казанның Восстание урамында халыкны кыргый этләрдән саклау өчен миллиард кирәк була торгандыр. Монда көн сайын менә шушындый хәл. Музыка мәктәпләренең берсендә укытучы апага бик күп шәшәк бәйләмнәре бүләк иткәннәр. Открыткалар арасында менә шушындый да килеп чыга. Инде нишләргә? Әллә эштән китим микән дип уйлап куя педагог. Әмма шул мизгелдә Валя исемле кыз бала исенә төшә. Сыйныфта Валя бар бит. Бу шуның бүләге икән. Тел һәм хәрефләр дөньясы сихри бер дөнья. Бу атнаны интернетны русча, татарча сүзлек йөреп чыкты. Халыкчан татарча сүзлек. Күрегез вә багыгыз. Важная персона, әлләкем. Посмотри получше. Күзеңә күкәй үскән мәллә. Целеустремленный, кире беткән. Извините, я не расслышал. Я крайне удивлен. Бәтәш икән. Важный гость, кирәкле кишер яфрагы. Не переживай, та булмас. Күрдегезме безнең тел нинди бай? Хәрефләр фокусларын шушы фото белән тамамлыйбыз. Татар газеталарының берсе Белоруссиядәге хәлләр турында язган. Тик версткалау вакытында бер сүз икегә бүленә һәм бөтенләй башка мәгънә килеп чыга. Карап-карап торам да мин моңа бер генә нәрсә телисем килә. Түзегез, белоруслар.